Bu Kızıl Dengiz. Anda bay su astı dünyası. Kızıl Dengiz. Hindiston okeanining ishki dengizi. G'arbiston yarim o'rog'i ham Afrika orasida o'rnashgan. Eng жылы ham tozli dengizlarining birisi. Нәрсә ул snorkeling? Snorkeling су өслегендә битлек һәм сулыш көпшәсе белән йөзү. Шулай ук салкын судыр гидрокостюм киергә мөмкин. Бу җайланманы куллану йөзүчегә су асты матурлыгын озак вакыт дәвамында минималь көч куеп күзәтергә мөмкинлек бирә.